Исемесіз Чаршамбы 27 март яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люцианат Фольны таныштырам. Бүген безнең программада. Ел башыннан Татарстан юлларында 64 кеше һәлак булган. 90%дыр тизлекне арттыра башладылар. Самокат, велосипед һәм мотоцикллар сезоны башланыр алдыннан ЮХИДИ инспекторлары кабат юл йөрү кагыйдәләрен үтәргә өнди. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Быелдан өстәмә газлаштыру программасы буенча бакчачылык ширкәтләренә дә зәңгәр ягулык киләчәк. Социаль газлаштыру программасына катнашу өчен гражданнарга субсидия бирелә. Татарстанда өстәмә газлаштыру программасының үтәлеше хакында Инзилә Хөсәйнова. Федераль Сабантуй быел Марилда узачак. Яшкаралада аңа әзерлек комитетының чираттагы җыелышы булды. Халык көтә, әзерләнә. Бу һәм республика күләм ифтар турында Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Март айының нечкә билле җиле сузылып ятып җиргә кар ашый дип язган заманында Ходи Такташ. Бүген табигатьтә кыш белән яз тартыша. Көн дәвамында Татарстанда җил дә күтәрелде, буран да чыкты, көчле кар да яуды, яңгыры да койды. Узган төндә Казанда яуган яңгырның күләме айлык норманың 1/3 тәшкил иткән. Идел буй төбәкләрендә мондый һава торышын көньяк циклон алып килгән, ул Каспий диңгезе өстендә формалашкан. Аннан килгән болытлар һәр вакыт көчле яңгырлы була. Самарада, мәсәлән, явым-төшем буенча 33 ел элек теркәлгән рекорд кабатланган. Бүген Татарстан территориясына яңгырны җипшык кар алмаштырды. Урыны белән юлларда бозлавык. Иртәгә циклон көнчыгышка китә, урыны белән кар явачак, буран чыгуы да ихтимал. Яшлы көндә настроение сразу совсем икенче настроение. Күңел күтәренке була. Мондай көндә начар авыр чыгасы да килми. Салкын бүген, ягына җылта башлаган, уже бүгеннән салкынайта башлады. Йөреп булмый, видимость плохая, как говорится. Җил бик каты җил. Яңгыр, конечно, неприятно, но әйткәннәр 3 көн була, шундый көн китпиме? Арада яуып киттем менә хәзер. Шу кадәрле шу миңа яңгыр инде ул бераз сибәләп торды күңеллегене. Кар тиз эргәнлектән һәм көчле яңгырдан соң Казанның кайбер юлларын су баса. Әмирхан урамындагы зур күләвекләрне узганда автомобильләр тизлекне киметергә мәҗбүр. Су күп булганга Галескар Камал урамындагы чокыр-чокырлар бөтенләй күренми диярлек. Аларга төшеп тәгәрмәчләргә зыян килү ихтималы зур. Канализация трубалар тишелү сәбәпле дә юлларда күләвек җыелган. Әйтик, Серов урамындагы 17нче йорт ярындагы люктан су шаулап ага. Социаль челтәрдәге видеодан күренгәнчә Ямашев проспектының бер өлешен су баскан. Казанда яңгыр коеларын төнләшә сырта башладылар. Чуйков, Девитаев, Яники, Мил, Мәүлютов һәм башка урамнарда эшләгәннәр. Бүген иртән башкладагы 10 юл чатындагы светофорлар эшләмәде. Көчле яңгыр вакытында алардагы электр чыбыклары юешләнгән. Һава торышы тотрыксыз булганга автодор оешмасы җитди эш юк икән, М12 трассасына чыкмаска киңәш итә. Шулай бүген Казан аэропортыннан Шарм-эль-Шейх шәһәренә бер самолет вакытыннан соңрак очкан. Һава торышының үзгәрүе йогынты ясаган мәллә башка сәбәбе бармы? Күкмарада 12 яшьлек малай балалар мәйданчыгында уйнаганда җиру була. Ул ясалма тау белән бергә чокырга төшеп китә. Малайның кесәсенә телефоны булган, куркып калмыйча әнисенә шалтырата. Ул исә коткаручыларны чакырта. Прокуратурада әйтүләренчә, баланың муены кайрылган һәм бик курыккан. Рәттән тышкал килеп чыккан урынны хәзер махсус тасма белән әйләндереп алганнар. Без әлеге территорияның кемгә караганын һәм аңа кайсы оешма хезмәт күрсәткәнлеген ачыклыйбыз, диде Кукмара районы прокуроры Ринас Колаков. Кукмара хакимиятендә әйтүләренчә, элек бу урында юынтык су чокыры булган. 2015 елда аны күмеп бирде, балалар мәйданчыгы ясаганнар. Әлеге урында Кукмара районы прокуратурасы вәкиле барды. Тикшерү эшләре үткәрелә. Бу хәлнең сәбәпләре ачыклана. Медиклар килеп карады. Кичә медиклар килеп карау нәйемдә результаты буенча анда все тәртип, балада травмалар юк. Бала сау сәламәт дигән резолюция иттеләр. Быел Татарстан юлларында 64 кеше һәлак булган, 700-гә якын кеше зыян күргән. Үлүчеләр саны былтыргыдан 16-га күбрәк. Нигездә каршы як юлда бәрелешәләр, җәяүлеләрне бәрдерәләр, я юлда туктап торган автомобильгә килеп керәләр. Бүген дәүләт автоинспекциясе башлыгы Рөстәм Гарипов Татарстан халкына мөрәҗәгать итте. Ул беренчедән юлда хаталар ясамаска инде, икенчедән Кайсы яңа юл билгесе куярга кирәк, кайсы участокта алдагы автомобильне узмау хәерле.
Бұлар хақында ЮХИД идарәсенә хәбәр итеп бергә эшләргә чакырды. Рания Абдрахманова тулырак. Үлем белән тәмамланган юл транспорт хәрәкәтләренең чираттагысы Казанда әле бүген иртән генә теркәлде. Бу Ибраһимов һәм Восстание урамнары киселеше. Биредә җиңел машина зур тизлектә җәмәгать транспортына бәрелә. Авария видео күзәтү камерасына эләккән. Автобус Восстание урамы буйлап урта полосадан бара һәм хәрәкәтне тәмамлыйм дип күрәсең, светофорның сары төсенә сулга борыла. Шул мизгелдә аңа Honda Civic машинасы килеп бәрелә һәм үз күчәре тирәсендә 180 градуска борылыш ясый. 32 яшьлек йөртүчесе һәлак була. Автобусның пассажирларына да, хезмәткәрләренә дә зыян килмәгән. Он вообще быстро летел. Я не знаю, по метру в час 100, по-моему, или 80. То есть вы уже наполовину повернули, так? Да, почти уже завершаю этого. Егетнең машина йөртү тәҗрибәсе 14 ел икәне билгеле. Бу быел Татарстан юлларында зыян күрүчеләре булган 550-нче авария. Эш ай нәтиҗәсе буенча аңа кадәр 549 авариядә 63 кеше һәлак булган, 690 кеше зыян күргән. Иң беренчедән без каршы юлга чыгучылар белән, икенчедән җәяүлеләр белән 15 кеше безнең вафат булды. Машиналарга наезд итәбез юлларда. Шул иң основной битлар безнең. Кара каршы хәрәкәт итүче машиналар бәрелешеп 29 кеше һәлак булган. Шуларның 28-нең гомере алдан барган автомобильне узырга ярый торган зонада зелгән. Ягъни йөртүчеләр узырга чыгыр алдыннан хәлне дөрес бәяләми. Быел гына Югарыслан районында шул сәбәпле 6 яшьлек бала һәлак булды. Биектау районында җиңел машина туктап торган йөк машинасына бәрелеп 5 яшьлек баланың гомере өзелде. Сәбәпнең иң җитдие югары тизлек ди инспекторлар. Машина йөртүчеләр моңа игътибарсызлыкны да өсти. Невнимательность. В последнее время заметил очень много. Машина йөртүчеләрнең игътибарсызлыгы бу. Соңгы вакытта күреп торам, юл транспорт хәрәкәтләре артты сыман. Нигездә тизлекне сакламыйлар. У нас аварии из-за дураков и дорог. Бездә аварияләр, тилеләр һәм юллар аркасында килеп чыга. Монда хәрәкәтләр еш була, светофор дөрес янмый дип саныйм. Кеше фактор да бардыр инде. Тиздән республикада велосипед, самокат һәм мотоцикллар сезоны башлана. Бу вакытта балалар катнашындагы аварияләрнең саны арта. Былтыр республика юлларында һәлак булган 17 баланың 5-се җәяүле була. Балык Бистәс районында туган көненә мотоцикл бүләк ителгән бала шул ук көнне бәрелеп һәлак булган иде. Беренчедән олылар гелгәйепле, без аларга кайдар әйтмәгәнбез, кайдар күрмәгәнбез, кайдар әйтеп бетермәгәнбез. Шуңа күрә без бәрәҗәгә әйтәбез әти-әниләренә һәр көнне балалар белән юл кагыйдәләре турында сөйләшергә кирәк. Киңәшебез әти-әниләрдән иң беренче шундый питбайклар, мотоцикллар алмасыннар, иң беренчедән алар укырга тигешләр, алар каскалар кияргә тигеш. Әлбәттә без күрәбез, балалар юлларга да чыгалар, авылларда гына, кырларда гына йөрмиләр, кызганычка каршы юлга чыгып юл хәрәкәтләре дә килеп чыга. Велосипедлар, самокатлар, әлбәттә, алар да юл кагыйдәләрен бозырга тигеш түгелләр. Җәяүлеләрнең киемендә яктырткыч тасмалар булырга тиеш. Аларны мәҗбүри керткәч, Белоруссиядә балалар катнашындагы һәлакәтләр 70%-ка кимегән. Иминлек кайышларына аерым игътибар. Ул күпчелек очракта гомерне саклый. Шулай ук инспекторлар юлдагы кагыйдә бозулар, исерекләр турында үзләренә хәбәр итәргә өнди. Әгәр дә каядыр юл билгесе куярга кирәк икән, кайсыдыр участокта тизлекне чиклисе булса, халыктан мөрәҗәгатьләр көтеп калалар. Если будут обращения со стороны водителей, со стороны жителей нашей республики, своевременно до нас тоже доносить ту информацию, что на том или ином участке нужно, например, поставить знак обгон, либо наоборот где-то отменить, чтобы мы вместе, сообща, эти проблемы решали. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Быелдан Татарстанда өстәмә газлаштыру программасы буенча зәңгәр яулыкны бакчачылык ширкәтләренә кадәр дә китерәчәкләр. Моннан тыш 30лап социаль объект бушлай газга тоташтырыла. Исегезгә төшерәбез, хөкүмәтнең әлеге ярдәме 2021 елдан гамәлдә. Аның буенча 28 мең гариза алынган, 23 мең участокка кадәр зәңгәр яулык торбалары сузыла. Өстәмә газлаштыру программасы буенча эш Яңа Чишмә, Опас һәм Чүпрәле районнарында тулысынча башкарылган диярлек. Кайларда аны тизләтәсе бар. Бу хакта Инзилә Хөсәйнова. 2021 елдан Владимир Путин тәкъдиме белән өстәмә газлаштыру программасы буенча йорт территорияләренә кадәр бушлай зәңгәр ягулык китерә башладылар. Татарстанда 23 меңнән артык участокка газ трубалары сузылган. Бу эштә Тукай, Яңа Чишмә, Опас, Чүпрәле районнары алдынгылар рәтендә. Аларда эш 95%-ка башкарылган. Түбән Кама, Алабуга, Югары Ослан районнарында әлегә 60% тирәсе. Бүгенгә газлаштыру буенча 6 миллиард сум үзләштерелгән. Республика газлаштыруга 35 меңнән күбрәк граждан гариза тапшырды. Аның
28 менә кабул иткән. Зависит и от работы администрации, и от финансового состояния. Күп нәрсә җирле хакимиятның халык белән ничек эшләвеннән тора. Финанс мөмкинлекләр дә һәр районда төрлечә. Шулай ук кайбер җирлекләрдә кешеләр йортларда җәен генә яши. Шуңа газ кертмәскә дә мөмкиннәр. Өстәмә газлаштыру программасы социаль объектларны да үз эченә ала. Быел республикада 8 медицина учреждениесе, 22 мәктәп һәм балалар бакчасына бушлай зәңгәр ягулык үткәреләчәк. Төп яңалык хәзер хөкүмәтнең әлеге ярдәме нигезендә зәңгәр ягулыкны бакчачылык ширкәтләренә дә китерәчәкләр. Моңарчы торбаларны аларның шигенә кадәр генә сузалар иде. Должен иметь данное жилое помещение в собственности. Газ кертелсен өчен беренчедән йорт кешенең шәхси милке булырга тиеш. Икенчедән хуҗаларның анда пропискага кирүе мөһим. Шушы төп шартлар үтәлгән очракта гына территория кадәр зәңгәр ягулык китерелә. Постоянного проживания. 2022 елның декабрендә Владимир Путин күп балалы аз керемле гаиләләргә, Бөек Ватан сугышы ветераннарына һәм инвалидларга газ җиһазлары алу өчен 100 мең сум күләмендә субсидия бирергә кушкан иде. Узган елдан бу исемлеккә махсус хәрби операциядә катнашучыларны һәм бер кешенең уртача айлык кереме 19 меңнән артмаган гаиләләрне дә өстәделәр. Социаль газлаштыру программасына катнашу өчен гражданнарга субсидия бирелә. Моның өчен аларга җир участогына йортка документлар белән гариза тапшырырга кирәк. Шулай ук гаризаны дистанцион тапшырып була. Онлайн гаризаны газлаштыру буенча бердәм оператор сайты яки дәүләт хезмәтләре порталы аша юлларга мөмкин. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Крокус Сити холдагы теракт нәтиҗәсендә һәлак булучылар саны 140-ка җиткән. Зыян күрүчеләрнең берсе хастаханәдә үлә. Бу хакта сәламәтлек саклау буенча федераль министрлык хәбәр итте. Хәзер медицина учреждениеләрендә 80 кеше дәвалана, 6-сы балалар. Узган төндә коткаручылар концерт залы хәрабәләрендә эзләү эшләрен тәмамлады. Анда кешеләр табылмый. Соңгы мәгълүмат буенча террорчылар һөҗүменнән 360 кеше зыян күрә, 95 кеше хәбәрсез югалганнар исемлегендә тора. Казандагы социаль учреждениеләрне карап туру тәртибе аларның һәр 5-сендә үтәлми, һәр 3-нче йорт түбәсе кардан чистартылмаган. Кичә Казан үзәгендә бер кыз өстенә боз төшкәннән соң башкала хакимиятендә нинди хаталарны төзәткәннәр. Бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Рөстәм Миннеханов эш сәфәре белән Үзбәкстанның Сурхандарья өлкәсендә иде. Ул республиканың көньягында урнашкан Әфганстан, Таҗикстан, Төркмәнстан белән чиктәш. Татарстан рәисе төбәкнең икътисады белән танышты. Бүген ул предприятиеләргә барды, келәм туку фабрикасын карады, җиләк, җимеш, яшелчә үстерү комплексы белән танышты. Бу төбәк үзенең авыл хуҗалыгы тармагы белән көчле. Татарстан алар белән ничек хезмәттәшлек итә һәм нинди планнар белән кайталар? Рөстәм Миннехановның эш сәфәрен Фәйрүзә Мәҗитова күзәтә. Рөстәм Миннехановны Үзбәкстанның Тәрмиз шәһәре аэропортында өлкәнең хакиме Улукбек Касыймов каршы алды. Кунак каршылау юласы буенча милли киемнәрдәге кызлар ак икмәк белән бал тәкъдим итте. Соңыннан Рөстәм Миннехановка Айрит дип аталучы ирекле сәүдә комплексын күрсәттеләр. Аның мәйданы 260 мең квадрат метр. Монда 3 мең сату урыны бар. Җитештерү комплекслары, складлар, логистик үзәк эшли. Мы находимся в этом здании, не вот этом здании, мы отсюда зашли, зашли это здание. Такое же здание вот сейчас 3 готово почти. Здесь будет производство, у нас введены изделия и лампочка, электроника. Рөстәм Миннехановка ирекле сәүдә зонасының концепциясе турында сөйләделәр. Монда салым ташламалары каралган, эшмәкәрләр таможня чыгымыннан азат ителә. 10 көнгә килүчеләргә виза аласы юк. Чтобы они привезли свой товар, здесь продавали, и чтобы наши товары завезли, отсюда продавали. Ну, лучше каждые 6 месяцев 250 человек готовим, да. Рөстәм Миннеханов келәм туку фабрикасын карады. Савыт-саба, көнкүреш техникасы җитештерүче заводка барды. Игътибарны җәлеп иткәне җиләк-җимеш, яшелчә һәм тәмләткечләр үстерү комплексы. Город очень огромный, территория занимается. 2 склона, вот это вал кругом города. 500 гектар. Рөстәм Миннехановка Тимрит шәһәренең борынгы өлешендә урнашкан архитектура һәйкәле Әл-Хаким мавзолеен күрсәттеләр. Ул бөек ислам мәгърифәтчесе, дини китаплар авторы Әбу Абдуллах Мөхәммәд ибн Али ат-Тирмизи атлы укымышлы шәхеснең каберендә төзелгән. Мавзолей хезмәткәрләре Татарстан фәннәр академиясенең археология институты һәм КФУ галимнәре белән хезмәттәшлек итә. Казанского федерального университета и институт археологии Академии наук Республики Татарстан. Аннары Рөстәм Миннехановны Сурхандарья өлкәсе хакиме Улукбек Касыймов кабул итте. Аңа кадәр Татарстан рәисенә кунак каршы алу юласын күрсәттеләр. Ассаламу алейкум, кадерле мehmonlar, ассаламу алейкум. Сый Никмәт, җыр-бию, милли уен коралларында көйләр яңгырады.
Рөстәм Миңнеханов өлкә җитәкчелеген Рамазан ае белән котлады һәм безнең делегацияны җылы каршы алганнары өчен рәхмәтен белдерде. Сөрхандөрья өлкәсендә 7000 татар яши. Аларга һәр яклап ярдәм итүләрен ассызыклады. Наши отношения, они складываются на таких близких отношениях наших руководителей, что позволяет нам активно работать по всем проектам. В ходе нашего визита в Татарстан Татарстанга эшлекле сәфәр барышында без сезнең республиканың социаль-икътисади мөмкинлекләре һәм мәгариф, мәдәнияттәге проектлары, IT өлкәдәге уңышлары белән таныштык һәм бик канәгать калдык. Узган ел Татарстан һәм Үзбәкстан арасында товар әйләнеше 27%-ка артып 370 миллион долларга җиткән. Рөстәм Миңнеханов республиканың инвестицияләр өчен ачык булуын билгеләп үтте. Татарстан җитештерүчеләренең продукциясын сату өчен Айрит сәүдә мәйданыннан файдалану турында фикер алыштылар. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Быел федераль Сабан туе июльдә күрше Марий-Эл республикасында узачак. Татар милли бәйрәмен үткәрүгә әзерлек турында Йошкар-Олада сөйләштеләр. Киңәшмә республика башлыгы Юрий Зайцев җитәкчелегендә үтте. Анда Татарстан премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васыл Шайхразыев катнашты. Федераль Сабан туе югары дәрәҗәдә оештырылырга тиешле бәйрәмне кабул итүче як. Аңа әзерлекне ел ярым элек башлаганнар. Милли бәйрәмне үткәрү үзенчәлеге һәм Йошкар-Олада узган республика ифтары турында киләсе репортажда. Марий-Эл башкаласы Йошкар-Ола шәһәре. Быел биредә 24-нче федераль Сабан туе үткәреләчәк. Беренче тапкыр гына түгел. 20 ел элек 2004-тә татарның милли бәйрәме Россия күләмендә монда уздырылган. Ул чактан аермалы буларак быел Марий-Эл республикасы җитәкчелеге әзерлек мәшәкатьләрен үз өстенә ала. Хөкүмәт йортында оештыру комитетының чираттагы җыелышында бәйрәмне уздыру нечкәлекләре турында сөйләштеләр. Основной праздник, любимый праздник татарского народа. Бу татарларның төп һәм иң яраткан бәйрәме. Аны Россиянең күп кенә төбәкләрендә уздыралар. Быел бу зур җаваплылык безгә дә йөкләнде. Сабан туйны лаеклы рәвештә үткәрергә кирәк. Бу оештыру комитетының 3нче җыелышы. Федераль Сабан туйның логотипын расладылар. Ул 3 телдә: русча, татарча, марийча язылган. Анда татар һәм марий халкының милли бизәкләре төшерелгән. Яшел төсне тагын да ачыграк итәргә дип килештеләр. Зеленый цвет немножко надо другой контекст сделать, он надо подобрать, и тогда все три одинаково будут смотреться. Сабан туй Йошкар-Оладан 3 чакрым ераклыкта Медведевский ипподромында узачак. Монда 50 миллион сумга төзекләндерү эшләре башкарылган. Җыелышта милли бәйрәмнең ярыш һәм уеннары турында сөйләделәр. Татарстан һәм Марий-Элның сәнгать әһелләре концерты, татар базары оештырыла, ат чабышлары үтәчәк. Әлбәттә, милли көрәштә бил алышалар. 1000-гә якын кеше Сабан туйның мөхтәрәм кунагы булачак. Такой очень хороший пример для всех субъектов, где мы проводим Сабан туй. Сезнең Сабан туйны оештыруыгыз башка төбәкләр өчен дә үрнәк булып тора. Бәйрәм узачак мәйданда карап куелган, объектларыгыз да әзер, югары дәрәҗәдә үткәрәсе генә калам. Марий-Эл халкы һәм килгән кунаклар озак еллар искә алып сөйләрлек булсын. Хорошо готовится. Марий-Эл республикасында 38 мең татар яши. Алар өчен федераль Сабан туйның үзләрендә үтүе зур горурлык. Милли бәйрәмне үткәрү традицияләре электән сакланып калган. Республика Сабан туе ел сайын шул дәрәҗә дип әйтик инде, халык әзрәк булса да инде шул тәртибе, шул гореф гадәтен саклау, шул Сабан туй шуларак бара бездә дә. Безнең әле Нурша әйткәндә культура проведения Сабан туе сохранилась дигән сүз инде. Марий-Эл республикасында яшәүче милләттәшләр туган телләрен һәм гореф-гадәтләрен саклап, дини кануннарны үтәп гомер итә. Йошкар-Оланың Үзәк Җәмигъ мәчетендә беренче республика күләм ифтар узды. Ул 500 кешегә исәпләнгән. Аны уздырырга Бөтен дөнья татар конгрессы ярдәм иткән. Васыл Шайхразыев милләттәшләрне сәламләде. Республика күләмендә ифтарлар үткәрү безнең өчен иң зур байлыкларның берсе. Һәм без Татарстанда Бөтен дөнья татар конгрессында сезгә шундый зур рәхмәтле татар булып, шушы республикада яшәү, үзеңне татар итеп хис итеп, аңа хезмәт итү өчен. Яшьләр дингә бүген көндә бик әйбәт тартылалар. Чөнки бөтен монда шартлар да бар. Мәчетләрдә безнең гарәп телен укыту бара, татар мәдәният үзәгендә дә гарәп телен укыту бара. Шулай ук татар теле белән бергә. Бөтен татарлар, үзбәкләр, икенче безнең динне алып барган кешеләр бөтенесе булыштылар. Кемдер сухофрукты, кемдер сулар, кемдер плакатлар эшләделәр. Шундый общий усилий белән эшләнгән зур нинди мәҗлес безгә беренче тапкыр. Тәрбия, воспитание дип атала бит инде. Безнең динебез ул яктан бик күп не бирә. Күмәк ифтар милләттәшләргә бер-берсе белән очрашып күрешү өчен дә әһәмиятле диләр. Берләшү үз традицияләребезне саклап калырга ярдәм итә. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Биндубаев, Яңа Гасыр каналы.
Яршалы шәһәре мэры Ноэль Мәгдиев СВОдан вакытлы яла кайтучыларга 30 мобиль радиостанция тапшырды. Ул аларга хәрби бурычны үтәгәндә бик кирәк. Элемтә чарасының аккумулятор закка җитә икән. Аның ашы мәгълүматны язып та җибәрергә була. Иң мөһиме, әлеге җайланма эченә су үтми. Һәр комплект чаллы гербы төшерелгән кагазга төрелгән. Рада видеть. Сезне сау сәламәт күрүемә бик шатмын. Ватанга лаеклы хезмәт итәсез. Башкарган эшләрегез өчен сезгә чын күңелдән рәхмәт әйтәсем килә. Достойно. Всем вам слова благодарности, глядя вам в глаза за то, что вы выполняете. Вам спасибо огромное, нас не забывайте. Контракт буенча хәрби хезмәткә язылучыларга 1 апрельгә кадәр бер тапкыр 400 мең сум акча түләнәчәк. Аның 195 меңе оборона министрлыгыннан, 205 мең сумы республика предприятиеләреннән. Башка төбәкләрдә яшәүчеләр Татарстан хәрби комиссариатлары аша контракт төзегән очракта 500 мең сум акча ала. Казанлыларга башкарма комитеттан бер тапкыр 200 мең сум бирелә. Шулай ук Татарстан рәисе указы нигезендә бирелүче 305 мең сум гамәлдә. Бу акча өлешчә мобилизация буенча алынып, яисә хәрби чакырылыш буенча армияга китеп, контракт төзүчеләргә түләнә. Килешүнең 8-дән 64 яшькә кадәрге кешеләр төзи ала. Аларны хәрби кием белән тәэмин итәләр, өйрәтәләр, хәрби белгечлек сайларга булышалар. Бүген Габдулла Тукай исемдәге Татар дәүләт филармониясында Татарстанның халык шагыйре Равил Файзуллинның «Тагын килде язлар» дип аталган юбилей кичәсе узды. Аңа 80 яшь тулуы уңайнан оештырыла. Равил Файзуллинны бүгенге заман классигы диләр. Ул Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Аяз Исхакый премияләре лауреаты. 50-дән артык китап авторы. Беренче шигырьләрен бала чагында иҗат итә башлый. Аның шигырьләренә Рөстәм Яхин, Сара Садыйкова, Фасил Әхмәтовлар көйләр язган. Менә әлеге күргәзмәдә Равил Файзуллинның тормыш юлы иҗаты тасвирланган. Укучылар әлбәттә иң беренче чиратта аның кызыклы, тирән мәгънәле шигырьләрен хөрмәт итә. Инде аны якыннан белгән кешеләр безнең фикеребезне аңлар. Равил Файзуллин дигәч, иң беренче чиратта аның егетләрчә кысып кул биреп күрешүе күз алдына килә. Менә хәзерге вакытта юбилей безнең янәшәбездә. Равил абый, хәерле кич, сезне юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Инде хәлләрегезне күрешүегездән аңлыйбыз. Нинди хис-кичерешләр сезнең бүген? Менә бүгенге кичәне уздырсак, Алла берсе моторны әйттереп, яңадан җиңсез арып дәвам итәргә куйган максатыма, халыкка хезмәт итәргә, булдырган хәтле әдәбиятка. Татарстанның халык шагыйре Равил Файзуллинга 80 яшь узган ел тулган иде. Бүген филармониядә узучы тамаша шул юбилейның дәвамы дияргә мөмкин. Бүген монда аның иҗатташ дуслары, хезмәттәшләре, туганнары, якын кешеләре җыелган. Мәдәният министры Ирада Әйюпова Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевның котлау сүзләрен җиткерде. Татар халкының узанын уяткан, үстергән, ныгыткан, безгә зирәк киңәшләре белән ярдәм иткән шагыйрьләребезнең берсе булдыгыз. Равил Файзуллин 1943 елның 4 августында Балык Бистәсе районы Балташ авылында дөньяга килгән. Беренче шигырын ул 3нче сыйныфта укыганда язган. Ул «Чаңгы шуганда» дип атала. Равил Файзуллин 25 ел дәвамында Казанлылар журналының баш мөхәррире булып эшләй. 33 яшендә аңа Габдулла Тукай премиясе бирелә. Инде бүген аның шигырына язылган җырларны танылган җырчылар халыкка җиткерә, шигырьләрен яттан сөйлиләр. Аның 5 җыры бар икән. Әлбәттә шагыйрьләр булалар, яхшы шагыйрьләр, уртакул шагыйрьләр, бар классик шагыйрьләр. Менә Равил абый тире исән вакытында ук, үзе бу дөньяда булганда ук, Худайга шөкер, классик шагыйрьләребезнең берсе. Туган як дигәндә, күз алдымда йортыбызның бер тәрәзәсе. Урам якка карый торганы, ачылмалысы, зәңгәр урамлысы. Равил Файзуллин үзенең балаларын да чын татар мөхитендә тәрбияли. Мисал өчен Мәскәүдән кайткан анага бүген безгә саф татарча әйтеп интервью бирде. Бу бик зур бәйрәм безнең өчен. Без бабайны бик яратабыз һәм хөрмәтлибез. Бүгенге юбилей кичәсе җыр, бию һәм шигырьләр белән үрелеп барды. Ул нәкъ менә Равил Файзуллинның иҗаты кебек затлы, зәвыклы һәм тирән мәгънәле итеп оештырылган. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде. Рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Рәүф Шакиров җиткерер. Мин сезнең белән соң булышам. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Киләсе тәүлектә Татарстанда кабат кояш чыгачак, әмма җил көчле булып кала.
Ә хәзер тулырак. Яз яңару чоры. Данил Мастердан түбән бәядән кухня һәм шкаф купега заказ бирергә ашыгыз. Март ахырына кадәр генә корпус җиһазлары 20% ташлама белән тәкъдим ителә. Тулы мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматы буенча Кукмара, Яшелүзән һәм Биектауда алмашынучан болытлы була. Урыны белән кар явачак. Көндез температура 1-5 градус җылы, төнлә 3-8 градус салкын. Буа, Тәтеш һәм Апаста кояшлы, явым-төшем фаразланмый. Көндез температура 3-4 градус җылы, төнлә 3-4 градус салкын. Мамадыш, Чистай һәм Ширмешәндә аязучан болытлы булачак. Урыны белән бераз кар көтелә. Температура көндез 1-2 градус җылы, төнлә 6-7 градус салкын. Ярчаллы, Сарман һәм Әгерҗедә аязучан болытлы. Урыны белән явым-төшем. Көндіз +1-дән -1-гә кадәр, төнлә -5-тән -7-гә кадәр. Баулы, Әлмәт һәм Бөгелмәдә температура көндіз 0-1 градус җылы, төнлә 4-6 градус салкын. Монда да бераз кар яурга мөмкин. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә аяза, әмма җилле була. Зиядә температура көндіз +5 градус, кояшлы булачак, явым-төшем көтелми, төнлә 4 градус салкын. Булгарда көндіз +4, төнлә -4. Монда аяз, явым-төшемсез. Алабугада аязучан болытлы, урыны белән бераз кар. Көндіз температура 2 градус җылы, төнлә 6 градус салкын. Казанда көн дәвамында кояшлы була. Яңгыр вәгъдә итми. Көндіз температура +4, төнлә -3 градус. Атмосфера басымы төркемеш бағанасын 753 мм тәшкил итә. Җил төньяк көнбатыштан көчле. Аның тизлеге секундына 6 метрдан артып китәчәк. Дымлылык 47%. Җирнең магниткары тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.